Хәерле август кеше белән сезне хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда атна информацион программасының бүгенге чыгарылышын карарга чакырабыз. Узган көннәрдә булган яңалык вакыйгалар белән таныштырырбыз. Кыскача кайбер темалар турында. Яңа уку елы ишек шакый. Укытучылар традицион август конференциясендә очрашты. Бал 70 ширдән дава. Шикше авылында 6-нчы тапкыр бал туе узды. Теләшедә модернизацияләнгән кадрлар үзәге ачылды. Теләше районы Баландыш авылында түгәрәк уен плюс блогерлар сабан туе фольклор бәйрәме узды. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак сөйләрбез. Иң элек рәсми хәбәр. Шушы көннәрдә Саба муниципаль район каршында эшләп килүче террорчылыкка каршы көрәш комиссиясының чираттагы утырышы булып узды. Анда сүз 30 августта республика көнен билгеләп үткәндәге чаралар вакытында 1 сентябрь белем көнендә террорчылыкка каршы саклык чараларын көчәйтү турында барды. Комиссия әгъзалары район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Фәрит Кәримуллин, район мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакировлар чыгышы тыңланды. Утырышны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов алып барды. Санаулы көннәрдән яңа уку елы башлана. Балалар әти-әниләре дулкынланып укырга әзерләнә. Мәктәпкә кирәкле әйберләр ала. Елдагыча бу уңайдан районыбызда мәктәпкә җыенырга ярдәм акциясе үтә. Аның кысаларында күп балалы, аз киремле гаиләләрдә тәрбияләнүче мәктәпкә баручы балаларга мәктәп кирәк-яраклары акчалата ярдәмләр оештырыла. 27 август көнне районның балалар иҗат үзәгендә әлеге акция кысаларында 40 балага бүләкләр тапшырылды. Чарада Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, оешма җитәкчеләре, шәхси эшмәкәрләр катнашты. Уку кирәк яраклары алучы балалар арасында беренче тапкыр гына мәктәпкә барырга әзерләнүче сабыйлар да, инде мәктәпләрдә төрле сыйныфларда белем алучы укучылар да бар иде. Аларны һәм әти-әниләрне Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов яңа уку елы башлану белән котлады һәм балаларның тормыш өчен бик кирәкле белемле шәхесләр булып үсүләрен теләде. Енді мына айтылып кетті, дұрыстан да бұл миссия біздің ел сайын ұздырыла. Біріншіден біздің отанымыздың сақлау елы иғлан етілді. Шул біздің бұл юбилей болды, 80 жылдық. Дұрыстан да біздің үлкендеріміз, халқымыз біздің шушы тыныштығын сақлап алар үшін вафат болып, андан соң, соғыштан соң бүтін елінен көтеріп, һәм енді бүгіндегі біздің бүтін болған эшләребез аларның башлаған, һәм енді бүгінгі сіз давам етулер. Киләчәктә давамчылар, шушы біздің киләчәк болған балаларыбыз. Бірінші әти-әниләр сезгә бик зур рәхмәт балаларын дөньяга китергән өчен, һәм енді тәрбия бирү. Бүгінгі күнде дәүләтебез һәм инде шул вакытта төрле учреждениялар үзләренең табышыннан шулай ук киләчәк буынга булышу. Без бергә булганда безнең бөтен хыялларыбыз тормышка ашачак һәм инде бергә куанып яшәргә язсын. Аның өчен беренчедән сезнең сәламәтлек һәм булганның игелеген күрергә язсын. Район җитәкчесе тантаналы шартларда балаларга кирәкле әсбаплар салынган сумкалар тапшырды. Республика күләм хәйрия акциясе 19 елын оештырыла һәм ул аз киремле гаиләләрдә тәрбияләнүче укучы балаларга мәктәп кирәк-яраклары белән тәэмин итү бурычын куя. Һәр елдагыча төрле оешма җитәкчеләре үз эшләрен уңышлы алып баручы һәм һәр вакыт ярдәмгә әзер торучы районыбыз шәхси эшмәкәрләре дә сабыйларга үз ярдәмнәрен күрсәтте. Балалар киң күңелле абый-апаларыннан мәктәп кирәк-яраклары тутырылган портфельләр, акчалата бүләкләр алдылар. Шараны оештыручы җитәкчеләребезгә Аллаһ Тәгалә безнең чиксез рәхмәте төшсен. Менә иганәчеләргә шуны әйтәсем килә. Менә мондый чараларны оештыруны әгәр дә ишетәсез икән, монда атлап түгел йөгереп килергә кирәк. Ни өчен дигәндә, гыйлем ул безнең садака җария булып бара. Ни өчен дигәндә, әгәр дә менә шушы балалар үсеп, буйга җитеп, шул кадәр дәрәҗәдә безнең тормышыбызга, киләчәгебезгә менә шул кадәр дәрәҗәдә яхшылыкны күп кылучы, җәмгыятькә файдалы балалар булалар икән, булар һәр вакытта дагы игелек, изгелек кылучы балалардан булалар икән, безнең менә шушы ярдәм итүләребез бәләкәй чакта аларга бит инде булышкан була. Менә шушы балаларның изгелекләре безгә дә
садақа жария булып кайта. Без инде ул вакытта исән дә булмаска мөмкинбез. Аларга 50, 60, 70 яшьләр булырга мөмкин. Алар зур имамнар булырга мөмкиннәр. Алар дин юлында шул кадәр дәрәҗәдә зур эшләр, шулай галимнәр булырга мөмкиннәр, шул кадәр күп эшләр башкара торган булырга мөмкиннәр. Бу гына да түгел, зур бизнесменнар булып, алар да киләчәккә ярдәм итүчеләрдән булырга мөмкиннәр. Менә аларның дагы ярдәмнәре, аларның да менә садака, әҗер саваплары менә безгә дә килә. Шуңа күрә инде менә мондый чараларны ишетәсез икән, бу мәктәпкә ярдәм итү акциясын гына әйтмим. Менә шушындый чараларны ишетәсез икән, монда инде ашыгып булышырга, мин ярдәм итим әле дип оештыручыларга чыгарга кирәк. Бу көнне барлыгы 40 бала бүләкле булды. Мондый хәйрия чараларында үзләреннән өлеш кертеп ярдәм кулы сузучылар, изге эш башкаручылар. Яңа уку елында мәктәп бусагасын тәүге тапкыр 382 бала атлап керәчәк. Өлкәннәр тарафыннан шундый кайгыртучанлык, юмартлык, игътибар тоеп үскән сабыйлар киләчәктә үзләре дә чын шәхес булып формалашырлар. 27 август көнне район мәдәният йортында Саба районы мәгариф һәм фән хезмәткәрләре традицион август киңәшмәсе эшендә катнашты. Пленар утырышта педагогик коллективларның узган уку елындагы эшенә нәтиҗәләр ясалды. Киләсе уку елына яңа бурычлар билгеләнде. Август конференциясына мәгариф коллективлары һәр елны зур әзерлек белән килә. Аларның иҗади потенциалын билгели торган төп күрсәткеч ул төрле тематиканы үз эченә ала торган күргәзмәләр. Быел да бу традициягә тугры калып, мәдәният йорты фойесында һәм кеше залында балалар бакчалары һәм мәктәп коллективлары бик эчтәлекле күргәзмәлекләр урнаштырган иде. Район башлыгы Рәис Миннаханов һәм конференция эшендә катнашучы Казан кунаклары мөгаллимнәрнең иҗади хезмәтен бәяләде. Төп темалар итеп тәрбияче һәм укытучыларның балаларга белем бирүдә үзләренең даими кулланылучы авторлык методик күрсәтмәләрен тәкъдим итү һәм хәрби-патриотик теманы яктырту алынган. Әйтик, бәләкәч балалар бакчасы сабыйларга хәрефләр өйрәтү буенча үз ысулын булдырган. Biz бүгенге август киңәшмәсенә әзерләдек шундый команда. Бу безнең грамматикага буенча кулланган. Безнең бу хәрефләр шәһәре. Хәрефләр шәһәрендә безнең тортыклар һәм сузыклар яши. Зәңгәр түбәләрдә яши безнең тортыклар, кызыл түбәләрдә яшиләр. Сузык хәрефләр. Менә монысында безнең корлылар яши, монысында борсыз тортыклар яши. Безнең хәрефләр поездларга утырып йөрергә яраталар. Ралине әйдәле, о хәрефен поездга утыртыйк әле. Әйдәле. Молодец. Менә безнең А хәрефе поездга утырды, шулай бит. Балалар, карагыз әле, монда бит безнең шлагбаум төшкән икән. Әйдәгез аны күтәрер өчен биремне эшлик әле. Без А хәрефенә башланган сүзне табабыз, шулай бит, Рамазан? Әйдәле, А хәрефенә башланган сүз ул безнең арбуз. Саба урта мәктәбе күргәзмәдә үзенең волонтерлык эшен яктырткан иде. Аларга хәтта Запорожье ягында махсус хәрби операциядә булган якташларыбыз үзләренең кул тамгалары салынган әлемне бүләк итеп җибәргән. Теләгән кеше бу әлемне тотып фотога да төшә алды. Безнең Саба урта мәктәбендә патриотик тәрбиягә бик күп игътибар бирәбез. Ул балалар белән төрле геройлар белән очрашуына түгел. Менә хәзер инде специальный военная операция дип әйтеп китәбез инде. Анда без әтәниләр белән, әниләр белән тукмачлар кисәбез солдатларга, балалар белән ситләр күрәбез. Янда стендта карасагыз, анда безнең гуманитар ярдәм җыябыз, благотворительный хәйрия концертлар куябыз. Һәм менә шул хәйрия концертыннан без бөтен гуманитарка белән biz 200 меңгә якын гуманитар ярдәм бирдек. Һәм узган ел нәтиҗәләре буенча организациялар арасында без иң яхшы мәктәп волонтер булып саналабыз. Район мәгариф идарәсе тыгыз хезмәттәшлектә булган социаль партнерлары хөрмәтенә быел менә шундый Әлиф Саба проекты да булдырган. Күргәзмәдә ул да үзенең лаеклы урынын алган иде. Әлеге китап әлифба форматында эшләнгән һәм анда даими ярдәм итүче райондашларыбызның фотосурәтләре, аларга багышланган шигъри язмалар урнаштырылган. Шигырьләрнең авторы Алдынгылар хәрәкәтенең Саба районы буенча җирлек бүлекчә рәисе Илнар Хаҗиев. Күргәзмәләрне караганнан соң пленар утырыш башланды. Иң элек катнашучылар гадәттәгечә Россия һәм Татарстан гимннарын басып тыңлады. Аннары көн тәртибен билгеләделәр. Чарада Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының дәүләт программаларын һәм проектларын гамәлгә ашыру бүлеге җитәкчесе Фәридә Зәйнетдинова, Казан дәүләт университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры Рәдиф Җамалетдинов, район башлыгы урынбасарлары, бүлек мөдирләре, авыл җирлеге башлыклары һәм укытучы мөгаллимнәр катнашты. Киңәшмәдә бүгенге көндә мәгариф тармагы алдында торган төп мәсьәләләрне барладылар. Узган уку елы
елындагы педагогик эшчәнлеккә нәтиҗәләр ясалды, киләсе уку елына яңа бурычлар куелды. Бу хакта район мәгариф идарәсе башлыгы Фуат Шакиров чыгыш ясады. Районда 41 мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе бар, шул исәптән 3 филиал. Быел мәктәпкәчә яшьтәге балалар булмау сәбәпле Корсабаш балалар бакчасы филиалы ябылган. 2024 ел белән чагыштырганда тәрбияләнүчеләр саны 101 балага, 2023 ел белән чагыштырганда 237 балага кимәгән. Кайбер балалар бакчаларында мәктәпкә әзерлек күрсәткечләре түбән булуы борчуга сала. Сөйләм үсеше буенча күрсәткечләрнең түбән булу проблемасы уйланырга мәҗбүр итә. Моның өчен ул шартлар тудырырга кирәк, диде идарә җитәкчесе, мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре эшчәнлегенә бәя биреп. Узган уку елында 11 сыйныфны 141 укучы, 9-ны 353 бала тәмамлаган. Барысы да имтиханнарын уңышлы тапшырган. Имтихан буларак бирелә торган 11 предметның 9-ы республика күрсәткечләреннән югары. Шулай да мәктәпләрдә белем бирү дәрәҗәсен күтәрүдә күп эшләргә кирәклегенә дә басым ясалды. 1 сентябрьдән ук чыгарылыш укучыларын имтиханнарга әзерләү буенча максатчан эш башланырга тиеш, дип ассызыклады Илфат Шакиров. Районда педагог, психолог, логопедлар саны азлыгы, авылдагы мәктәп, балалар бакчаларында андый штатларның юклыгына да ишарә ясады. Шулай ук мәктәп коллективларының төрле юнәлешләрдә ирешкән уңышлары, башкарылган ремонт, төзелеш, яңарту эшләре турында да мәгълүмат җиткерелде. Ә инде бурыч итеп яңа уку елында мөстәкыйль белем бирү системасын кору кысаларында бердәм белем бирү җирлеген формалаштыру өчен шартлар тудыру куелды. Яңалыкларга килгәндә 1 сентябрьдән 6-7 сыйныфлар өчен җәмгыять белеме фәне юкка чыгачак. Аның урынына туган якны өйрәнү буенча дәресләр өстәләчәк. Һәм Россиянең кайбер төбәкләрендә, шул исәптән Татарстанда бердәм Макс цифрлы платформасын кертү планлаштырыла. Бу электрон көндәлек белән интеграцияләнгән мәктәп мессенджеры. Алга таба конференция эшен дәвам итеп берничә белгечнең чыгышы тыңланды. Казан кунаклары исә районда белем бирү системасына, мөгаллимнәр эшчәнлегенә яхшы бәя бирделәр. Кызыклы яңалыклар белән уртаклаштылар. Пройдя сегодня по утренней выставке, очень приятно, что у учителей горят глаза, они с удовольствием представляют свои новые задумки, новые проекты, готовы рассказывать о них бесконечно. Это очень радует. Сразу видно и вовлеченность детей в эту деятельность. Желаем вам новых успехов, творческого вдохновения, крепкого здоровья и взаимопонимания. Хотим поделиться еще одной приятной новостью. Правительством Республики Татарстан Рустамом Нургалиевичем Минихановым поддержаны следующие меры поддержки педагогов, которые у нас начнутся с нового учебного года. Предусмотрено увеличение с 2500 рублей до 10 тысяч рублей ежемесячной стимулирующей надбавки молодым специалистам. Также расширяется возможность для участия в гранте «Наш новый учитель». Увеличено количество квот с 200 до 500 человек. Кроме того, учреждаются новые гранты. Это наш новый профессионал для молодых педагогов среднего профессионального образования. Ежемесячная выплата в размере 10 тысяч рублей. По республике данные меры пока предусмотрены на 100 человек. Новый грант «Наш новый педагог дополнительного образования». Это также ежемесячная выплата в размере 10 тысяч рублей. Нәтиҗәләрегез, күрсәткечләрегез кулландырмаслык түгел. Барлык юнәлешләрдә дә сезнең үсешне күзәтәбез, күрәбез. Бу инде һичшиксез сезнең бергәләп укытучылар коллективы, әтәйләр белән һәм һичшиксез район җитәкчелеге белән бергәләп башкарган күмәк эшегезнең нәтиҗәсе. Мине бераз гына бүген күпмелер күләмдә гаҗәпләндерде. Россия күләмендә быел бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәсе шактый түбән. Республика күләмендә дә кызганычка каршы быел нәтиҗәләр шулайрак. Сезнең район буенча мин үземә язып та алдым. Барлык фәннәр буенча дип әйтерлек үсеш күзәтелә. Сез булдырасыз һәм алга таба инде һичшиксез менә бу үсеш дәвам итсен иде. Район башлыгы Рәис Минниханов үз чиратында педагогик коллективка рәхмәтен белдерде. Бик зур рәхмәтләр сезгә. Сез булгач, безнең киләчәгебез бар. Безнең киләчәк буынга белем бирү, тәрбия бирү сезнең кулда. Нәтиҗәләр буенча инде шартлаулы. Буның буенча сөйләп киттек, һәм инде безнең проблемаларыбыз бар икән инде.
Benim aytasım kile Respublikada rayonlar arasında biz yeni yaş kolektif. Neticeniz sizden baka üstemesin. Algataba hem indi üstüş bilen gerçekten sizge oңышlar. Конференцияның пленар өлешеннән соң лаеклы ялга китүче укытучыларны, эшкә килүче яшь белгечләрне, башка оешмалардан һәм район шәһәрләрдән эшкә килүче педагогик кадрларны, хезмәтләрендә зур уңышларга ирешкән мөгаллимнәрне төрле номинацияләрдә мәгариф учреждениеләрен тәбрикләделәр. Узган уку елында мәгариф учреждениеләре эшчәнлегенә нәтиҗә ясалып, Мишән төп мәктәбе белем һәм тәрбия бирүдә район күләмендә иң яхшы мәктәп булып танылды һәм 2 номинациядә бер юлы 2 күчмә кубокка ия булды. Мәктәпләрдә яңа уку елында 4100-дән артык бала белем алачак. Шуларның 382-се 1-нче сыйныфка бара. 27 августта Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов тормыш иптәше Гөлсинә Миңнеханова белән бергә республиканың иң яхшы гаиләләрен тантаналы рәвештә кабул итте. Районыбыздан бу чарада байлар сабасында гомер итүче күп балалы гаилә Гөлнара һәм Илдус Рафиковлар катнашты. Гөлнара ханымга ана даны дәүләт медале тапшырылды. Яңалыклар белән таныштырубызны дәвам итәбез. Бу атна башында Теләчедә яңартылган «Работа в России» модернизацияләнгән кадрлар үзәген ачу тантанасы булды. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры урынбасары Рөстәм Вәлиуллов, Теләче муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Хәмидуллин, Теләче муниципаль районы башкарма комитетының территориаль үсеш бүлеге җитәкчесе урынбасары Рөстәм Нигъмәтҗанов, Держава җәмгыяте генераль директоры Алмаз Абдрахманов катнашты. Район башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Хәмидуллин, әлеге кадрлар үзәгендә эшсез гражданнар сыйфатлы хезмәт күрсәтә алачак, эш бирүчеләр кадрлар табып, район файдасы эшли алачак дип билгеләп үтте. Модернизация нәтиҗәсендә «Работа в России» кадрлар үзәге яңа җиһазлар, цифрлы сервислы заманча техника белән җиһазландырылган. Үзәкнең яңа форматы берничә зонаны күздә тота. Мәгълүмат бирү һәм көтү секторы, эш эзләүчеләр белән эшләү секторы, төркемле дәресләр залы. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы быелгы җәйне дә балалар өчен күп эшләр башкарып төгәлли. 25 август көнне алар җәйге китапханә 2025 эшчәнлегенә нәтиҗә ясап, китап сөюче балалар өчен Сабантуй бәйрәме үткәрделәр. Сабаның үзәк мәйданы түренә иртәнге якта ук китап сөйүче балалар үтте. Саба үзәк китапханәсе ел сайын җәй ахырында җәйге китапханә эшчәнлегенә нәтиҗә ясый һәм аның быелгысы Сабаның үзәк мәйданында булды. Районыбыз китапханә эшчеләре төрле яшьтәге китап сөючеләрне берләштереп эш алып бара. Алар өчен төрле проектлар оештырып кына торалар. Иң сөенечлесе, аларда катнашучылар саны да артканнан арта бара. Җәй безнең өчен иң көтеп алган вакыт, чөнки балаларны без шушы вакыт эчендә ничек тә матур әдәбиятка тарту, китап укыту өчен һәр вакытны түгел файдаланырга тырышабыз. Менә быел да ул җәйге китапханә безнең ватанны саклаучылар елы уңаеннан Бөек Ватан сугышында катнашкан балалар язучыларына багышланды. Без аларның һәрберсе белән таныштырып, аларның әсәрләрен укыдык, биремнәрне эшләделәр балалар. Һәм бик матур катнаштылар, Аллага шөкер, бик актив булдылар. Без ул проектларны яңадан дәвам итәбез. Менә яңадан инде ул сентябрьдә әдәби алан проекты буларак дәвам ителә. Һәм бу бик күп кызыксыну уяткан проект. Аны гомумән республикада, хәзер Россия күләмендә, чит илләр күләмендә дә менә бу татар әдәбиятына мәхәббәт тәрбияләү, китап укыту буенча ул проект бик күп теләктәшлек тапты. Мин инде үзем дә бик күп җирләрдә чыгыш ясап, шу проект турында сөйләдем. Матбугатта да ул проект турында бик күп басылып чыкты. Бүген инде бездә бәйрәм. Безнең җәйге китапханәдә Сабантуй. Кеше яшьтән ук балаларны китап укуга әти, әни, әби бабасы җәлеп итсә, алга таба бу эшкә укытучылар да кушылып китә. Бәйрәмдә Саба гимназиясенең башлангыч сыйныфлар укытучыларын үзләренең укучылары белән күрергә мөмкин иде. Алар ел дәвамында даими рәвештә укучылар белән китапханәгә йөриләр. Укучыларын китап укырга да, укыганны сөйли белергә дә өйрәтәләр. Китап укыган баланың сөйләме бай, фикерләве дә яхшы була дияләр. Икенче ел без балалар белән әдәби марафонда катнашабыз. Төрле күнегүләр үтибез, һәр даим библиотека ачып торабыз. Алар белән аралашып, мастер-классларда катнашабыз.
Сабантуй яшь гармунчыларның устазлары белән бергәләшеп бирнәш юыннан башланып китте. Һәр китапханә актив китап укучы балалар белән килгән иде. Һәрберсе матур шигырьләр сөйләп бирнәләрен тапшырды. Бәйрәмгә килүчеләрне Саба районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Закидуллин котлады. Алга табада китап белән дус булырга чакырды. Аннары барлык катнашучылар бергәләшеп флешмоб бирделәр. Балалар өчен иҗади остаханәдә эшләде. Районыбыз шагыйрәләре Миннегөл Маньякова, Әлфия Әхмәтгалиева, Илмира Гыймаева осталык дәресләре үткәрделәр. Хәрәкәтле уеннар, кул эшләре буенча мастер-класслар балалар өчен кызыклы да, мавыктыргыч да булды. Ел буе да йөрим, җәй көне дә йөрим. Күпме китаплар укыйм. Миңа ошый. Андерсонның укыдым, Муса Җәлилнең, Габдулла Тукайның китапларын укыдым. Һәр атна саен библиотекага йөрибез. Китаплар укырга бик яратам. Һәм шулай ук әдәби алам проектында да инде 2нче елымны катнашам. Бик ошый. Өлгермәгән моментлар була инде, тик аннары 2нче атнага біз аны яңадан язып бетерәбез. Проектлар күбрәк булуын бик телибез. Бу проектлар бик кызык һәм балаларны китап укырга өндәп торам. Бик ошый. Җәйге китапханә эшен төгәлләп үткәрелгән Сабантуйда милли киемнәр кигән малайларны, кызларны күреп күңелләр сөенде. Бәйрәм күмәк фотога төшү белән тәмамланды. Бәйрәм төгәлләнсә дә, алга табада китапханәләрдә һәр баланы иң кадерле кунак итеп каршы алачаклар. Тиздән яңа проектларга да старт биреләчәк. Җәйнең соңгы көннәрендә районыбызда иң тәмле бәйрәм бал туен уздыру күркәм традицияга әйләнде. Умартачылар инде 6 ел Шикше авыл җирлегендә җыелып, бал продукциясын халыкка тәкъдим итә. Бәйрәм барышы белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. Шикше авылы Сабантуй мәйданы быел 6нчы тапкыр умартачыларны үзенә җыйды. Бәйрәмнең географиясе елдан-ел киңәя. Халык та бәйрәмгә яратып йөри. Быел мәйданда Башкортстаннан, Оренбург өлкәсеннән, Татарстанның төрле районнарыннан килгән умартачыларны күрергә була иде. Рәт-рәт булып тезелеп киткән өстәлләргә тәмле, сыйфатлы баллар урнаштырылган. Аларны сатып алучыларга төрле формаларда тәкъдим итәләр. Кәрәзле баллар да бар, төрле банкаларга салынганнары да. Сатып алучыларны күз явын ала. Халык та кышлыкка нәкъ менә балны шушы бәйрәмдә сатып алырга ярата. Бал бәйрәменә Шикше авыл җирлеге, авыл мәдәният йорты бергәләшеп әзерләнә. Быел да мәйданда балалар һәм өлкәннәр өчен төрле спорт ярышлары, уеннар оештырылды. Саба районы авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин бәйрәмне ачып, районыбыз умартачыларына һәм ераклардан килгән умартачыларга үзенең зур рәхмәтләрен белдерде. Бүген умартачылар бәйрәме районыбызда инде бу традициягә әйләнде. Елдан-ел киңрәк мәйданда безнең халкыбыз арта, килүчеләр, кунаклар арта, катнашучылар арта, бал продукцияләрен тәкъдим итүчеләр арта. Һәм инде күрәбез, чыннан да бу бәйрәм безнең өчен кирәкле. Һәм инде сезнең барыгызны да бүгенге бәйрәмнән чын күңелдән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Инде умартачыларыбызның хезмәте мактауга лаек. Безнең алар иң тырыш кешеләребез. Районда умартачылык тотрыклы рәвештә үсеш алды. Шәхси хуҗалыклар киң кулланалар. Умартачылык белән шөгыльләнү ул безнең лектән халкыбызның милли кәсебе, һөнәре дип әйтергә кирәк. Һәм инде шулай ук үзебезнең менә умарталар, бал, инде үзебезнең чәк милли ризыгыбыз дөнья күләм хәзер бренд дип әйтергә кирәк. Күп куллану алды, күп кунаклар белән төрле саммитларда, дөнья күләм саммитларда күп кунакларга тәкъдим ителде һәм алардан авыз иттеләр. Шуңа күрә инде менә без горурланабыз. Чыннан да шушы чәк, аннан безнең кулланыла торган бал ризыклары, алар чыннан да безгә сәламәтлек өчен дә бик файдалы сүздә юк. Аны куллануны арттыра кирәк. Һәм инде умартачылыкта бүгенге көндә безнең һәрге заман таләпләренә килә торган иттереп эшли белергә дә кирәк. Һәм инде бүгенге көн законнар нигезендә безнең бүтән умарталар, алар һәрберсе дә инде учетка алынып, электрон формада умарталарда, портларда аларның соннары җитештерелгән продукцияны булган продукцияләрне сатыр өчен аларны дөрес итеп учетка алырга кирәк. Мондан башка кирәк.
Районның иң яхшы умартачысы исеменә Данил Яруллин лайык булды. Данил быел 20 тоннадан артык бал әзерләде. Ул үз эшенең чын остасы. Аңа мактау грамотасы һәм бүләк тапшырылды. Бәйрәм ул умартачыларга бал сату җирлеге генә түгел, тәҗрибә уртаклашу урыны да. Марат Хафизов 20 ел инде Нырты хуҗалыгы умарталыгында эшләй. 106 баш умарта карый. Бал алу белән бер рәттән ул бал кортларын үрчетү белән дә шөгыльләнә. Бу инде нәселле 100% ядан ана чыгарып, 100% ядан ата чыгарып, шуларны каплату. Татарияда без Россия буенча күп йөрибез, общаемся, умартачылар белән и мондай бәйрәмнәр, форумнар, всякие съездлар, встречалар күп йөрибез. Сабантуй урынында бал бәйрәме ел сайын ута. Безнең бу бәйрәмгә ел сайын кайтабыз. Безнең көтеп алган бәйрәм инде бу. Менә монда катнашкан умартачыларга, мондагы авыл хуҗалык эшчәннәренә бик зур рәхмәт инде. Бик авыр эш бит инде ул бал ясау, шулай бит. Шуңа күрә шатланып карап йөрибез, ел сайын кайтабыз, кирәк балаларны алабыз. Молодцы, авыл җитәкчеләренә монда булай оештырганнар өчен бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Шикше авылында үтүче бал бәйрәме халыкның күңел күтәренкелеге белән узды һәм алар барысы да 2нче елга да киләбез дип таралышты. Күңелле бәйрәм чарасы узган шимбәдә Теләче районы Баландыш авылында да үтте. Анда 4нче тапкыр түгәрәк уен плюс блогерлар Сабантуй дип исемләнгән фольклор бәйрәме узды. Бәйрәм чарасын Караширмә, Олымиша, Иске Карабаян, Түбән Саурыш, Баландыш авыллары һәм Орча районыннан килгән фольклор коллективлар бизәде. Чарада зур кунаклар Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фатхуллин, Татмедиа Республика масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев, Ватаным Татарстан газетасы баш мөхәррире Илнас Фәйзуллин, Теләче якташлар җәмгыяте рәисе Ирек Даутовлар катнашты. Бүген менә районыбызда чын мәгънәсендә зур бәйрәм. Инде 4нче елы җыелабыз шушы җыенга. Бик зур рәхмәт оештыручыларга, иганәчеләргә диде район башлыгы чараны ачып җибәреп. Бәйрәм чарасын Татарстан Республикасының халык артисты Зәйнә Фәрхетдинова һәм Гөлүс Хәбибрахманов мотор җырлары белән бизәде. Бәйрәм кунаклары һәм блогерлар уен ярышларда катнашып үз күңелен күрде. Мәйданда төрле кызыклы уеннар, каен себеркесе бәйләү, ат чабышы, көрәш ярышлары үткәрелде. Көрәш бәйгесендә блогерлар арасында баш батыр исеменә Дневник Татарина блогы аша билгеле Рәмиз Гыйлметдинов лаек булды. Бәйрәмдә Теләче район газетасына язылучылар арасында бүләкләр уйнатылды. Ә иң төп приз Шифалы су шифаханәсенә 2 кешелек юллама Кеченерсе авылыннан Лидия Кузьминага чыкты. Чараны оештыручылар барлык иганәчеләргә бәйрәм чарасын мотор җыр биюләр белән бизәгән җырчыларга, катнашкан барлык бәйрәм кунакларына, Баландыш авыл җирлегенә зур рәхмәтләрен белдерә.
Районыбыз халкының ялын оештыруда күп төрле чаралар үткәрелә. Шундыйларның берсе кино һәм парклар проекты кысаларында шушы көннәрдә Байлар сабасының гаилә паркында узды. Халыкка Татарстанның халык язучысы Нурихан Фәттахның 44-нең май аенда дип исемләнгән әсәре буенча кинорежиссер Александр Далматов тарафыннан төшерелгән нәфис фильм күрсәтелде. Ачык һавада дуслар белән бергә фильмны карарга халык бердәм килде. Кино башланганчы фильмда катнашкан кайбер артистлар белән очрашып фикер алышулар булды. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артисты Зөлфирә Зарипова, Нурихан ага Фәттаховның хатыны Руфина Фәттахова, укучы Солтан Нутфуллиннар фильм төшерелгән вакытта булган кызыклы хәлләр турында сөйләделәр. Менә фильм башланып китте. Халыкның күзе экранга төбәлгән. Бөек Ватан сугышы чорында халыкның күргән газаплары кино караучыларны тетрәндерде. Бу фильмны көз айларында ТНВ каналы аша күрсәтә башлаячаклар. Ә хәзер спорт яңалыклары. Теләче авылында Батыр спорт комплексында волейбол буенча дусларча очрашу узды. Бәйгедә район хакимияте, якташлар һәм блогер кунаклар командасы көч сынашты. Бәйгенең ачылу чарасында район башлыгы Айрат Фәтхуллин командаларга уңышлар теләде. Уенда катнашулары өчен рәхмәтен җиткерде. Спортсменнар, кунаклар, якташлар, блогерлар, коллегаларыбыз белән бик матур уеннар булды. Бик зур рәхмәт. Командалар яхшы әзерлек белән килгән. Бу уеннар соңгысы булмасын, Алла бирсә, традициягә килгән ирек-бәрәкәш, хөрмәтле блогерларыбыз, якташларыбыз елда уеннарга очрашуга насыйп булсын. Блогерларны җыйнап алып кайткан Ватаным Татарстан газетасы баш мөхәррире Илнас Фәйзуллин Теләче районында узучы чараларда бик теләп катнашабыз дип белдерде. Ярышта Теләче район хакимияте, якташлар, блогерлар командалары катнашты. Уен бик кызу барды. Һәр команда беренчелек өчен көрәште. Исеменнән үк күренгәнчә очрашуның да төп максаты дуслык, күрешү иде. Командалар бергәләшеп уйнап үзләренә көч алды. Азга булса да тормыш мәшәкатьләреннән ял итте. Нәтиҗәләргә килгәндә 3нче урында якташлар командасы, блогерлар командасы 2нче урынга чыкты. Теләче район хакимияте командасы исә беренче урынны яулады. Узган шимбәдә Сабаның Аргамак картодромында Аргамак призына бөтен Рәсәй картинг ярышлары булып узды. Тантаналы өлештә Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов районга килгән спортчыларга сәламнәрен җиткерде. 2 көн дәвамында барган ярышларда Россиянең 23 субъектыннан барысы 157 спортчы катнашты. Монда безнең үзгәрелә класс микро, ул самый бәләкәй класс микроның иң бәләкәй балалар пилотлар катнашканда. Аннары класс мини, супер мини, окей junior, окей КЗ2 мастерс, аннары КЗ2 иде. Әлеге бөтен Рәсәй ярышлары шушы атна ахырында үткәреләчәк Россия чемпионатына әзерлек булып тора. Шимбә көнне сайлап алу турлары булса, якшәмбе көнне ярышларның финал өлеше узды. Атна дәвамында картингчылар финал ярышларына әзерләнде. Алар арасында үзебезнең Саба егете Илнар Галимов та катнашты. Ул 14 ел дәвамында карт машиналарында элдерә. 2013 елда беренче җиңүен яулый. Ярышларда 2013 еллардан иң бәләкәй класслардан катнаша башладым. Башында урыннар булмады инде, подиумнар. Һәм 13 еллардан стриж классында мин беренче, 3нче урын алдым. Уңышлардан Татарстанның 13 чемпионствосы бар төрле классларда. Һәм күп призер и бронзовый призер. Шушы класста Татарстанда чемпионство алырга. Аннан соң ничек урнашыр инде. Якшәмбе көнне һава шартларының кинәт үзгәреп китүе узышчыларга комачау итмәде. Коеп яуган яңгыр да аларны туктатмады. Машинаны көйләп, махсус тәгәрмәчләр куеп, карт машиналары яңгыр тузанын туздырды. Әмма һава шартларының начар торуы кайбер спортчылар өчен көтелгән нәтиҗәләргә китермәде. Җиңүгә иң-иңнәре иреште. Әйтик, 19 яшьлек Мәскәү өлкәсе егете Роман Шарапов КЗ классында беренче урын яулады. Сабадагы ярышларда ул 4нче елын катнаша. 7 лет участвую я в классе КЗ2 уже сейчас. Уже еду, выступаю 5-й год. Любой гонщик начинает с картинга. Вот, поэтому я как начал с картинга, так и продолжаю в нем уже выступать достаточно давно, долго, вот, и хочу стать чемпионом России. При дожде много настроек поменяли, но все сработали, все получилось, мы рады. Осталось еще на следующей неделе показать такую же скорость, и будем еще больше, вдвойне довольны. Картодромы очень хороший картодром, мне нравится, очень хорошая трасса, ровная, интересная. Опять же, она трудная, но она интересная.
Озакка сузылган ярыш нәтиҗәләре кичке сәгатьләрдә генә ачыкланды. Җиңүчеләргә һәм командаларга кубоклар тапшырылды. Атна информацион программасы шушының белән тамам. Иртәгә 30 август республика көне. Сезне бәйрәм белән котлыйбыз. Киләчәктә дә Татарстаныбыз үссен, яшәрсен, ә без аның халкы бәхетле, рәхәт тормышта яшик. Бүген һәм иртәгә район үзәгендә бәйрәм чаралары көтелә. Барыгызга да күңелле яллар телибез. Ә хәзер эфирыбызны реклама чыгарылышы дәвам итәр. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.